Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесе татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Гөлназ Ибраһимова. Хокукый мәгълүмат порталында Татарстан хөкүмәтенең агымдагы эпидемиологик вазгыятькә бәйле рәвештә коронавирус инфекциясенә каршы чикләүләрне катгыйландыру турындагы карары дөнья күрде. Документта 22 ноябрьдән җәмәгать транспортында QR-кодлар системасы гамәлгә кертелүе турында сүз бара. Җәмәгать транспортыннан файдаланганда пассажирлар ковидка каршы вакцинация узуын раслаучы QR-код яки вакцинациянең тискәре йогынтысы булуы турында рәсми документ күрсәтергә тиеш. Шулай ук QR-кодлары яки вакцинациянең тискәре йогынтысы турында рәсми документлары булмаган 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләргә бирелгән транспорт картларының гамәлдә булу вакыты туктатыла. Автовокзал һәм автостанцияләрдә, шәһәр яны һәм муниципаль ара маршрутларда 18 яшьтән узган һәр пассажирга QR-код яки вакцинациянең тискәре йогынтысы булуы турында рәсми документ күрсәтми торып, билетлар сатылмый. 25 ноябрьдә депутатлар көзге сессияның чираттагы утырышына җыела. Татарстан Дәүләт Советы Президиумында әнә шулай хәл иттеләр. Көн тәртибенә 20дән артык мәсьәлә кертелә. Парламентарийлар сайлау һәм экология кодексларына, янгын куркынычсызлыгы һәм инвестиция эшчәнлеге турындагы республика законнарына төзәтмәләр кертергә ниятли. Утырыштагы төп тема киләсе 3 елга Татарстан бюджетын кабул итү. Фаразланган 11 миллиард сум бюджет дефициты 2 тапкырга артырга мөмкин. Фәрит Мөхәммәтшин шушы фаразга аңлатма бирде. Бюджетның дефициты быел тәкъдим ителгән законопроектта 22 елга дефицит күрсәтелгән 24 миллиард сум акча. Бу бик күп. Аның төп нигезе шул, артып китте 11 миллиард иде. Хәзер менә без үзебезнең теләкләребезне федераль үзәк тәкъдим иткән программаларда, милли проектларда катнашыр өчен үзебезнең республикадан үзебезнең өлешне кертергә кирәк. Кертмәсәк, тегендәге акчаны алып булмый. Шуның өчен без санадык та, уйлаштык та, президент та, хөкүмәтебез дә бергәләп депутатлар белән катнашырга безгә файдасы күбрәк. Елга күлләр өстендә боз катса да, ул юка әле. Бозга керү куркыныч. Тик кайбер балыкчылар саклык чаралары турында оныталар. Боз өстендә балык тоталар. Коткаручылар уаемсыз балыкчыларны ачыклап кисәтү максаты белән Миша елгасы буйлап рейдка чыкты. Боз бик юка әле. Нибары 3-5 сантиметр чамасы гына. Каты салкыннарның да булганы юк. Тик балыкчыларга гына кем әйтмешли диңгез тубыктан. Бызга аяк басу белән шатлап торса да, ваемсыз балыкчылар туктап калмый. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләренә тәртип бозучыларны ачыклау җиңел булмады. Кызгылт сары жилет кигән хокук сакчыларын күрүгә качарга ашыктылар. Ә менә Вячеслав Амбрусов безнең иҗат төркеме белән бик теләп аралашты. Ул балыкны ярга басып тота. Без катламының юка, әле бызга кергә иртәрәк булуын әйтте. Аны балыкларның аз булуы борчый. Моңа браконьерлар гаепле дип саный. Можете зимой выходить на Волгу. Кышын Идел өстенә, дөресрәге Атавай авылы янына килсәгез, гаҗәпкә калыр идегез. Балык тоту өчен 30-40, 100 метрлы ятмәләр куелган була. Ятмәләр бик күп. Бак балыкларда шунда эләгеп әрәм була. Тәҗрибәле балыкчы әле берничә ел элек кенә 1 сәгать эчендә кармак белән 2 килограммга якын балык тотуын исенә төшерде. Хәзер кармак белән бер балык тотуы да җиңел түгел ди. Шулай да балыкчылар юка бозга керүдән курыкмый. В данный момент был Юка бозга кергән өчен 4 административ беркетмә төзелде. Рейдның максаты күбрәк балыкчыларны кисәтү, саклык чараларын күрсеннәр иде. Киләсе ел көннәрендә дә шундый рейдларга чыгабыз. Bir атна дәвамында һава температурасы уртача 10 градус салкын булганда гына безнең калынлыгы 7 сантиметрга җитә. Ул чакта да без өстендә сак булырга кирәк, диләр коткаручылар. Фәнис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда World Skills һөнәри осталык чемпионатының төбәк этабы башланды. Ярышлар 257 компетенция буенча 19 шәһәр һәм муниципаль районда, шул исәптән Казанда махсус җиһазландырылган мәйданчыкларда уза. Төбәк этабы нәтиҗәләре буенча Россия чемпионатында катнашу өчен Татарстан җыелма командасының киңәйтелгән составы формалаштырыла. Быел компетенцияләр исемлеге киңәйтелде. Яңалары арасында цифрлы электр приводы, оча торган робот техникасы,
сити фермерлык, компрессор жайланмалары машинисты, нефть һәм газ шығару, соқшыл жетіштіру, баныгышы, дәвалау ішшәнлігі, модалы кием һәм аксессуарлар дизайны, һава транспортында сервис, складлар белән идарә итү, балаларга һәм өлкәннәргә өстәмә белем бирү, моушн дизайн, алмазлар эшкәртү компетенцияләре бар. Бүген 19 ноябрьдә Россиядә тагын бер бәйрәм барлыкка килде. Ел сайын югары уку йортлары мөгаллимнәре дә һөнәри бәйрәмен билгеләп үтә башлый. Мәгариф һәм фән министры Валерий Фальков имзалаган яңа бәйрәм югары уку йорты укытучысы көнен билгеләү турындагы карар үз көченә керде. Югары уку йортында белем бирүче мөгаллимнәрнең бәйрәмгә карата фикерләрен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белеп кайтты. Казан федераль университеты галимнәре өчен яңа бәйрәм икеләтә кадерле, чөнки әлеге уку йортына да ноябрь аенда нигез салынган. Вузларда укытучылар, алар бөтенесе гуманитарный кешеләр. Даже кем укыта физиканы да, химияны, биологияны. Именно бу бәйрәм, минемчә, бик дөрес бәйрәм ул. Аларның дәрәҗәләрен күтәрде. Шуның өчен менә бу бәйрәм белән мин үземнең коллегаларны котлыйм. Аларга уңышлар эшләрендә телим. Бик аларның кирәк эшләре. Ул бит әле теге бәйрәм итү генә дигән сүз түгел. Ул синең һөнәреңә ниндидер игътибар җәмгыять тарафыннан. Ул синең теге эшләреңне ничектер тәртипкә китерергә, ниндидер йомгак ясарга, нәтиҗә ясарга ел сайын. Менә шуңа бер этәргеч бирде дип уйлыйм мин. Барыбер теге ниндидер шатлыклы бәйрәм булу белән берәттән ул җаваплы көндә булачак. Иҗтимагый фәлсәфи фәннәр һәм гаммәви коммуникацияләр институты директоры Михаил Щелкуновның Казан университетында эшли башлаганына ярты гасыр. Ниһаять, академикның хыялы чынга ашкан. Мы его ждали, мы за него боролись, мы писали, принимали решения на различных общественных форумах. Я сам был свидетелем. Скажем, на пленарных сессиях есть такая организация «Профессорское собрание». Неоднократно поднимался этот вопрос. Если говорить о роли преподавателя, профессора высшей школы, то, конечно, преподаватель высшей школы – это не просто субъект обучения. С этим все согласны. Преподаватель учит. Преподаватель высшей школы – это субъект воспитания молодежи. Своим примером, своим достоинством, манерой поведения, разговором, взглядом, реакцией на поведение студентов и других – это воспитывает не меньше, чем самые масштабные воспитательные мероприятия. Казан дәүләт архитектура төзелеш университеты ректоры Рәшит Низамов та әлеге бәйрәм көнен хуплап каршы алган. Без бик тә бәхетле кешеләр, һәркем менә студентлар белән аралашабыз. Шул ул бик тә минемчә, бик тә бәхетле. Бер безнең өчен икенчесе менә шул безнең эшләребезне тормышка ашыру. Менә мин ясадым, менә бу минем проектым дияргә. Менә Ильяс Маилчас арта басып тора. Аның проектлары күп, проектлар тормышка аштырылган әтәсем килә. Шуңа күрә Аллаһ шөкер диябез дә. Исәнлек, саулык, дәрт, бәхет. Әлбәттә, инде тарихта беренче мәртәбә үткәрелә башлаган югары мәктәп укытучысы көне студентлар өчен дә бәйрәм. Без моның белән горурланабыз, чөнки барыбер да менә ничә ел буена безнең югары уку йортындагы укытучылар безгә белем биреп, шушы зур тормыш юлына чыгаралар һәм алар өчен мондый бәйрәм булуы ул үзе бер дәрәҗә, алар өчен дә, безнең өчен дә һәм аларга нәрсә телибез инде бары тик эшләрендә уңышлар. Менә шулай үзләре укыткан студентларның нәтиҗәләрен күреп, сөенеп яшәүләрен телибез. Бәйрәм көне очраклы сайланмаган. 19 ноябрьдә беренче Россия университетына нигез салган Михаил Ломоносов туган. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә Галиҗәнәп шагыйрь дип аталган әдәби-музыкаль кичәләр оештырыла. Алар татар әдәбиятын барлау һәм халыкка таныту максаты белән үткәрелә. 20 декабрьгә билгеләнгән кичә атаклы шагыйрь Тукай бүләк лауреаты Илдар Юзеев иҗатына багышлана. Тамаша 18 сәгать 30 минутта башлана.
Татарстан рәссамнар берлегенә 85 ел. Шушы вакыт эчендә берлек Россиянең алдынгы иҗат оешмаларының берсенә әверелде. Бүген ул 200-гә якын профессиональ рәссам, скульптор, график, декоратив гамәли сәнгать осталарын, театр сәнгать белгечләрен берләштерә. Юбилей уңаеннан махсус ачылган күргәзмә республикабызның күп милләтле сәнгатен, жанр, стиль байлыгын һәм төрлелеген тәкъдим итә. Күргәзмә экспозициясенең мөһим өлеше яшь рәссамнар, Мәскәү һәм Санкт-Петербург сәнгать югары уку йортларын тәмамлаучылар эшләре. Шушы күргәзмәнең исеме «Новизна һәм традиция», яңалык һәм традициялар. Аннан инде күренеп тора, безнең шушы үзенчә күргәзмәнең үзенчәлеге дә шунда. Безнең инде бик уңышка ирешкән, зур исемнәргә лаек булган рәссамнар белән бер рәттән без шулай ук тәкъдим итәбез бүген яшь рәссамнарны да. Нәкъ бу картинадагы кебек, бу күргәзмәдә төрле художниклар җыелган. Монда Харис Абдрахманович Якуповтан башлап һәм яшь рәссамнар да җыелган. Алар бетерделәр Казан художество училищесын, аннан соң Мәскәүне бетерделәр, Санкт-Петербургны бетергән. Эс кайталар хәзер инде. Но кайтсалар да барыбер союзга кереп, мастерскойга алып, әкрен эшләп бириләр. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Студиябезгә аэрокосмик инженер һәм ракетлар конструкторы Надир Баһауиевны чакырдык. Ә без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез. Сау, сәламәт булыгыз.